Башкортостан Ямагат палатаға коммерцияға қарамаған ойышмаларды Президент гранттары фондының икенсе конкурсында қатнашырға сақыра. Хаумығыз эфирда интервью студияла Гүлсиме Иштанова. Программабыздың қонағы Башкортостан Ямагат палатаға ағзаға Айбулат Ямелев. Хаумығыз. Хаумығыз. Айбулат, шулайты Президент гранттары фондының икенсе конкурсы башланды деп иғлан етілді. Ол 2 февральдан. Бұл нендейдер өзгеріштер бар ма бұл конкурстың талаптарында? Елда проекттар, конкурстар бүрік деп етірі мүмкін. Оларның ғаны бик көп. Направлениялары 11 направление бар. Яңа проекттар хәдір бетін искусственный интеллект келіп сықты. Кімдір шул искусственный интеллект бойынса проекттар яда қалған проекттар, ол елда қабатлана тұрған проекттар. Кімдір ұшы яғалма интеллекті проект ядуға файдаланырға мүмкін? Шылай ма? Бар ма онда сұрақтар? Қаталар тұрғанда өдім? Әлбетті бар. Кімдір заявканы шул искусственный интеллект ярдамы білән яда һәм қоланалар. Ләкин ул кеше ядғанға қарағанда икенсе түрлірек бетінде һәм оны көріп бола искусственный интеллект білән ядылған екен. Нендей хаталар ешірақ қабатлана? Ешірақ документация бойынша дарында шул смета кімдір бірінші тапқыр ядғанда кімдір бик зор смета ядала һәм нереалистичный расходы тип балдар ие алмайлар. Һәм масштаб проекты да битінде қарыла. Кімдір яда проекты ерткіш өсін ақсағын рой 4 миллион, 5 миллион көбейті параларда шуға еңе алмайларында. Яғни тәуде проекты башлаған сақта зор суммалар харамасқа? Меніңсі әйе. Сүнкі бірінші тапқыр ядғанда ол қатмарлы іш, онда бірінші этап өтәң бітінде. Һәм бірінші тапқыр отчет здавайтканда отчетты яқшы етіп здавайтыр үшін аңларға кәрек, шуға көрі бик көп суммаға заявканы бермәтке кәрек енді. Әлбетте, ұшы президент гранттары фондының конкурслары енді несе ел ұйыштырыла келе, енді барғыла тәртіпке еға қалынған. Шулай да барабыр тәугі тапқыр ешеткен һәм тәугі тапқыр өзінің идеяларын тұрмышқа ашырға тілеген кішілер бәлкі бардыр. Олардың бұна идеяға бар, ол миллионға тұрышылы, әмі несек документтарды толтырыға, несек проекты ядырға білмей. Бұл сұрақта сайтта, президентский гранты сайтында, онда информация бар, түрлі материаллар, несек ядырға, описанияны, сметаны, календарный планды несек толтырға вис ядылған. Һәм оннан тыш біздің Ямагат палатаһында ресурсный центр эшләй, онда һораудар туа икән, өзеңнең проектты күрһәтеп, консультация алып, заявканы бирергә мөмкин инде. Һәм төрле семинарлар еш кына үтеп тора, социалистләрдә дә карагаң, уларны изучайтып, беренче проектты ядып еңгергә дә мөмкин. Хатта беренче тапкыр проект тапшырганда еңүчләр дә бар демәк. Ундыйлар да бар, ләкин шундай бер статистика бар. Мин ядып караганда, килеп сакманда бүтән язмайм дигән. Кул хәлтәдә куялар инде. Кул хәлтәдә куялар. Бірінші тапқыр еңген бик шәп, ләкин көбі сұрақта бірінші тапқыр беріп, еңгерге малы вероятно енді. Сүнкі бик көп проекттар берілі, бик көп қатнашысылар, елдан ел арта, һәм әйтеп кетірі кәрәк, біздің республика біріншілер арағында тұра, бірінші конкурста біздің топ-3-ға әлектік. Заявка беру бойынса біз бірінші орында барабыз, бүті Рәсей бойынса. Ғаризалар демек, сынапта бұл конкурстың файдаға тұрағында білген кішілер көп идеяларды тұрғын. Біздің информационный поле бек яқшы ішлейті білейм, сүнкі ханы бойынса әйтерге мүмкін шой деп. Шулай айтып, кішілер бірінші тапқыр проект ядылар, икенсе өсінсі, хатта бірінші тапқыр ядыларла ихтимал, әмі ғаризалары дұрыс түгіл. Һез бұл вақытта көрһәгіз дұрыс толтырылмаған проект несектер ярдамға келәхәгіз мә? Нендер ваққына нескәліктері бар? Ресурсный центр ярдам ите, біздің түрлі эксперттар ішлей, түрлі конкурстар бойынса, өзіңнің заявканы көрһәтіп, оны вис разбирайтып, нендей хаталы бар екенін көрһәтіп, шуларын устранайтып, яңадан проекты беруге мүмкін. Хаталар шул әйткән сәйінді смета бойынса, документация бойынса, масштабты аңлап бітірмейлер,
теге описаниенин дөресте ядырга кирәк бит инде, төрле статистикалар китереп, төрле исследованияларны, безнең президенттың, бәлки главаның приказдары, поручениялары буенча язарга кирәк. Күпселек кеше ошо моменттарда унутып китәләр дә язмайлар. Һәм иң беренчедән бит инде ул социаль проблема, шул социаль проблеманың решать итүе кирәклеген аңлатыр кирәк экспертка. Чөнки төрле эксперт төрлесе күрә һәм ул безнең проблеманы аңламаска мөмкин. Ягъни уны берничә эксперт баһалай бу проектта. Бер генә эксперт карамай, уны әллә берничә эксперт карай, бөтә Россия буйлап ул экспертлар йыела һәм нинди эксперт нинди заявканы караган икән белеп булмай. Шуңа күрә вис аңлатып, берничә тапкыр был проблема белән тап булган кешегә теген аңлатырга кирәк инде. Барыһы аңлашлы булырга тиеш. Бuna темаларга килгәндә, быел бөтен Россиядә президент халыктар бердәмлеге елы дип игълан итте, Башкортстанда үзебезнең башлыгыбыз зур һәм тату гаилә елы дип игълан итте. Димәк, тәкъдим ителгән проектлар күбрәк ошо темаларга арналырга тиешме? Гомумән ниндидер бuna талаптар бармы? Социаль проектлар темаларына бәйле. Тиеш дигән һүз юк, ләкин теге елдың исеме шундый булгас, ул яхшырак, чөнки описаниедә язганда проблематиканы аңлатып була. Уннан тыш 11 направление бар. Нинди тематикага язып була, ул төрле направление. Минеңсә, любой социальный проблема килеп сыга икән, ул шул грант ярдәмендә уны решать итеп була, чөнки бик күп направлениелар буенча язып була. Нинди суммага дагы әйтә алалар? Сумманың 30 миллионга тиклем шикелле, ләкин ул 30 миллионны ишетү белән 30 миллионга язарга кирәкмәй. Берничә тапкыр язганда ул 1 миллион, 2 миллионнан күбрәк тә язарга кирәкмәй. Үземнең опыт буенча әйтәм, чөнки тоже катнашып торам гранттар конкурсында. Инде яхшы елдан ел эшләнгән проект булды икән, уның показательләре яхшы булды икән, сумманы олайтып, масштабировать итәргә мөмкин проектты. Дәвам итәргә эште, шулай. Бuna тап ошо грантты алынды, хәзер шул турында һөйләшәйек. Грантты алды икән, артабан нимә эшләргә? Ул бит инде ниндидер җаваплылык та. Әлбәттә, грантты иңгәс документтар подписываться ителә, онда весь календарный план, нинди показательләр булырга тиешкән вис язылган һәм реализация проекты башлана инде. Календарный планда нимә язылган, нинди этаптар бар, шул шпаргалка дип әйтәм мин үзем өчен календарный планда. Шуның буенча эштә барам инде. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, кем еңә икән берничә тапкыр проектты эшләгән вакытта отчет турында беренче көннән үк уйлай башларга кирәк, чөнки иң авыр бүлек ул отчет. Ярдәм итәгезме бу соракта? Ресурсный центр ярдәм итә, төрле экспертларга карауды биреп була. Методический рекомендация да сайтта бар һәм уннан тыш һәрбер проекттың кураторлары бар. Финансовый һәм аналитический кураторлар бар. Проблема сага икән, улардан иң беренчедән һорарга мөмкин. Консультация мөмкин. Республикала әлеге вакытта Башкортстан башлыгы гранттары конкурслар бара, буна уның турында әйтеп китәгез инде. Беренче конкурс башланды, 3 мартка тиклем гаризалар алына. Онда президентский гранты хамак конкурс, онда да берничә направление, онда да катнашырга мөмкин инде. Социаль проекттар буенча катнашырга демәк. Әлбәттә, был бөтә проекттар ул социальный гына, монда акса эшләйм дип килмәйләр, ниндидер социальный проблеманы решайтам дип киләләр инде. Идеялы кешеләр дип әйтәләр. Идеялы кешеләр, күпселек кеше, мин үзем эш шул гранттар белән связаны бит инде. Һәм күпселеге һорай, ничек яшәйң, нинди аксага? Был проекттар бит ул социальный, ул моннан килә бит инде. Шуңа нинди акса турында үз барырга мөмкин. Бuna шундай югары идеялар мен. Үзегезнең тормышка ашырган проекттар турында да һөйләп китегез, нинди проекттарды республика башлыгы грантына башкарды?
Безнең еңгән проектларның арасында ул фестиваль, мин башкача һөйләшәм, 2024 елда үткәргәйнек һәм бу елда еңдек был проектты. Быел да көтелә, демәк, бу фестиваль? Быел да көтелә. Унан тыш олимпиада, башкорт теленнән онлайн олимпиада үткәрелә. Һәм минем яраткан проект дип әйтәм инде, Асылташ форумы. Яшьтәр өсөн Елай районында елда үткәрелә һәм уга да без грант еңдек һәм мобильный приложение уендар буенча грантта еңдек. Аларга азаклама эшләрне башлап, проектларда яхшы итеп эшләр. Бик кызык буна бу мобиль кушымталар, уендар. Улар кемдәргә тәгаенләнгән? Яшьтәргәме, әллә үсмерләргәме? Яшь буенча ограничениялар юк. Кемнең смартфоны бар, кемнең интернеты бар, приложениелар саккас, скачивать итеп уйнарга мөмкин. Кемнең башкортса уйнарга килә, барһына. Башкортса уйнап, башкорт телен кемдер өйрәнә, ә кемдер яңадан возобновлять знанияларын инде. Әйткәндә, буны әйтегез әле, тап ошо башкорт телен интернетта үстерү, ялма интеллект ярдәмендә үстерү буенча проектлар, улар yeterlikме, әллә күбрәк булуын теләр инегезме? Күбрәк булуын теләр идем. Был направление буенча күп эшләр апарырга кирәк, чөнки безнең әле интернетта бик күп информация юк һәм күп эшләрне эшләп, уны усовершенствовать итәргә кирәк. Әлеге мәлдә башкортса искусственный интеллект яхшы һөйләшә, ләкин уга тагы да информация биреп яхшылатырга кирәк. Камиллыктан сиктәре юк, шулай бит. Уны яхшылатыр өчен бик күп эште апарга кирәк. Алайбырга ул яктанда эшләр булыр. Буны һәм әйттегез, Асылташ иң яраткан проектын тенегез, унда әлбәттә яшьтәр, идеялы яшьтәр йыела. Буны уларга ниндидер идеяларын тормышка ашырырга, ошо гранттарда катнашырга мөмкинлек бармы? Әлбәттә, безнең министерство Яшьтәр министрлыгы ярдәмендә ошо проектта эшләнә. Унда безнең лекциялар үтә, ничек проектларда язырга, нинди хаталар булырга мөмкин дип вис аңлатыла. Һәм унан тыш Росмолодежь гранты конкурсы да үткәрелде. 2024-тә, 2025-тә фестиваль эсендә безнең ошо Асылташ форум үткәйне. Унда грантты оторга мөмкин инде. Был физик шәхестәргә. Шулай итеп, кәңәшләрегез булырмы? Бүген бына идея бар, әмма бирәк икеләнеп, шикләнеп торган кешеләргә инде кәңәшләр итәргә. Идея булга, шул сайтка кирип, уже эшләнгән проектларда карарга мөмкин. Монда информация бар, описание, цели проекта дигәндәй, нинди суммалар язылган икән, карап, үзеңнең проектны эшләй башларга мөмкин. Бу теге лайфхак дигәндәй инде. Шушы информацияны карарга мөмкин. Һәм әйткәндәй, шул әйттек бит инде, ресурсный центр үзешенә пара. Хараулар булһа, мөрәҗәгать итәргә була. Мөмкин. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Җәмәгать палата әгъзаһы Айбулат Ямилов белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.